Ноябрь айы башлануга халкыбызның дус тату яшәвен дәлилләүче халыклар бердәмлеге көне бәйрәм ителә. Нәкъ менә бердәмлек, татулык күп кенә авырлыкларны җиңеп чыгарга, дошманнарга каршы торырга ярдәм иткән, илебезнең тынычлыгына, мөстәкыйльлегенә юл ачкан. Бу районны Яңа Тиншәле авылы мәдәният йортында оештырылган чара әлеге бәйрәмнең күркәм бер мисалы. Хезмәттәшләребез Фәннур Хәсәнов һәм Александр Решоткин видео язбасын карагыз. Халыклар бердәмлеге көне тирән рухи мәгънәгә ия. Ул безне бердәм булырга, ата-бабаларыбызның каһарманлыгын хөрмәт итәргә өйрәтә. Бу көн илебез тарихына хөрмәт белдерү һәм аның данлыклы традицияләрен дәвам иттерүнең бер күркәм билгесе. Бу районда 28 милләт бергә тату яшиләр. Тиншәл авылын алсак, инде ул Радик Рауф тырышы белән, аның командасы тырышы белән, Ренат Рауфович анда, Радик Шавкатович һәм башкалары бердәм булып бергә эшләгән өчен үзебезнең якташларыбызга бик каты рәхмәтле. Буаллар исеменнән, Ранис Рафич исеменнән, Глава исеменнән бик каты теләр идек. Шул бу бәйрәм көннәрне исәнлек, саулык бергә булырга, бергә алга барырга һәм алга баруның җимешләрен дә бергә файдаланырга. Әлеге бәйрәм кысасында бердәм булып яшәү, эшләү төшенчәсендәге тагын бер зур хезмәт нәтиҗәсен искә алып үтү дөрес булыр. Яңа Тиншәле авыл эшчәннәре көзге кыр эшләрендә вакытында тәмамладылар. Бәйрәм көнендә ям өстенә ям дигәндәй тагын бер матур гамәлне әйтеп үтү урынлы булыр. Яңа Тиншәленең асыл егете Радик Рауф улы Гайзатуллинның Татарстан Республикасы финанс министры булып эшләвенә 20 ел тулды. Авылдашлары алдында шушы исем астындагы китапны тәкъдир итүдә залда утыручыларны тагын бер кат дулкынландырды. Авылдашларыбызда горурлык хисе уятты. Дөрестән дә менә безнең авылдагы чыккан егетләр, кызлар, алар бик бергә, бердәм. Моның инде ул бит сөйләшү генә түгел, аны эш белән күрсәтергә кирәк. Менә бу эшкә килгәндә инде бу беренче чиратта, менә 17нче елда, әгәр дә без инде сөйләшкән булсак, менә бу каршыда гына клуб каршында инде матур иттереп парк төзергә дип, менә шул паркны тиз арада шул кадәр матур иттереп, сыйфатлы иттереп эшләп чыгалдык. Әгәр дә монда беренче чиратта инде мин олы рәхмәтемне президентыбызга тәсим килә, икенчедән инде менә район җитәкчеләренә, минем инде дусларыма, кемдер миңа бу эштә булышлар. Но төп мин әйтәсем килә, менә авылдан чыккан егетләр дә, алар үзләренең мөмкин кадәр булган мөмкинчекләре белән алар булыштылар, эшләделәр, тырыштылар. Бу күрсәтә, алар бу авылга үзебезнең якын туган авылыбызга битараф кешеләр түгел, алар һәр вакытта туган авылларын яраталар, туган авыллар өчен янып торалар. Һәрбер проектта менә авылдашларның өлешләре зур. Яңа Тиншәле авылында зур эшләр башкарып, бергәләп, бердәм булып ял итәр өчен барлык мөмкинлекләр дә бар. Уты, суы, газы кергән, инде юллары да төзек, мәктәбе яңартылган, мәдәният сарае да балкып тора. Гүзәллеккә чикләр юк диләр бит. Бердәмлек дип исемләнгән ял итү паркы, фонтан, шишмә буе, мәчетләре дисеңме? Иң борынгы мәчет урыны да изге урын, хәтер билгесе булып балкып тора. Авылыбыз ерак тарихлардан бүгенге көнгә кадәр үзенең бай тарихы, мәдәни мирасы белән, аннан соң иманга бай шәхесләре белән бүгенге көннәргә кадәр килеп җиткән. Бүгенге көндә дә аны шушындай үзенең туган җиренә тугры булган уллары яшәтә, кызлары данлый. Менә бүгенге көндә безнең инде көз айларында була торган халыклар дуслыгы бәйрәме чынлап та халкыбызның тагын бер кат инде дустана мөнәсәбәттә булып туган җиребездә, туган авылыбызда, гомумән Татарстаныбызда үзенең фидакар хезмәте белән яши торган халыкларның бәйрәмедер дип кабул итәм. Мин бүген телсез, мин бүген өнсез әйме, чөнки шагыйрь әйтмешли, бер горурлык хисе яна миндә дигән булса, Сибгат Хаким миндә 1000 горурлык хисе яна бүген. Чынлап та менә бу Тиншәленең бәхете бит әйме, һәм ул юкка гына да түгел. Бу Тиншәле безнең Яңа Тиншәле, ул инде беренче
манарасыннан азан яңгыраган авыл. Ул беренче шәкертләр укырткан авыл, шушындый зыялы авыл. Безнең авылның тарихы бик бай бит. Электен килә. Безнең авылдагы яшәгән кешеләр аның, наверное, канда бардыр инде, бердәм булырга туган кебек. Авылыбыз күп торасыз. Матур. Бейінгі біз шәһәрден бір де кем тұрмайбыз. Әтінде бәйтіп бұла ұты кізген, ғаты кірген, суы чыққан, yollarımız асфальт, паркыбыз бар, чишмебіз бар. Бізге яшәргә бірден болып бірге болып. Бұлар барысы да яңа тиншәлілерінің тырыш хезмәте, туган яққа, туган авылға, анда яшәгән эшчән халыкка булган игътибарлылык, ихтирамлылык, хөрмәт, тотрыклы, матур тормыш билгесе. Фәннур Хәсәнов, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары.